Студиябызда финанс белгече Лейсен Харисова. Һәм без бүген бик кызыклы тема кузгатабыз. Хәерле көн исәмез. Хәерле көннәр. Шуннан да менә финанс пирамидалар турында сөйләшик әле. Безнең авыз пешкән чакларда булды, әмма без әле дә ул финанс пирамидаларга ышанабыз. Бу нәрсәдән килә гомумән финанс пирамида нәрсә ул? Һәм ни өчен хәзер авыллары белән менә шул финанс пирамидаларга ышанып шунда акча кертәләр? Минемчә инде ул безнең Россия менталитеты дип әйтсәк тә дөрес булыр. Чөнки чит илләрдә ул сфераны анда җиңелрәк каралалар бергә. Бездә менә бу Россиядә менә бу финанс пирамидалар һаман барыкка килеп тора. Аңа күп итеп акча, күп итеп кертәләр. Әле аны җитмәсә аңа реклама ясалар. Хәзер бит инде без Instagram шелтәре бар бит инде, әйме? Теге телевизор карамасак да Instagramда еш утырабыз. Анда күп иттереп нашы финанс пирамидаларын реклама ясыйлар. Минемчә, менә шулда инде кешенең башына тәэсир итә дип әйтегез, җиңел акча. Без яратабыз бит инде, әйме? Россиядә без күпбез инде тизрәк. Халява дип җибәрик инде. Эскерттең күп алдың дигән сыман һәм менә ул кыска эшләмичә генә. Мәсәлән, миңа күп SMS-ларда килә инде, сообщениеларда килә бит, менә шул социаль челләрдә. Мәсәлән, мин 1000 кертсәм, яисә 2000 кертсәм, бер айдан соң мин аны 10 меңгә, 100 меңгә әйләндерә аламын дип язучылар. Әлбәттә, бу әкият. Мондый керемнәр булырга мөмкин дә түгел. Ләкин без мөмкин түгел дибез реаль яктан караганда. Инде менә финанс пирамидалары, алар чынлап та менә кешенең башын катырып, күп итеп акча җыярга акча җыялар дип әйтәсе килә инде. Мәсәлән, әйтик, ул финанс пирамидалары ничек урнашкан. Алар нидә булса финанс операциялары башкармый, ләкин акчалар күп, акчалар каян барырга килә. Ул әлбәттә сезнең менә шул башта сез керәсез, аннары туганыгызны, дустыгызны кертәсез. Менә бу пирамида форматында күп кешеләрнең акчасы менә шунда туплана дип әйтик инде. Һәм менә шул акчалар ярдәмендә алар байылар. Әлбәттә, әгәр дә сезнең туганнарыгыз, мәсәлән, шул цеп дип әйтәбез инде, әгәр дә өзелә икән, шулбыр üzülüp китә икән, шул вакытта инде әлеге пирамида юкка чыгарга мөмкин. Һәм инде үзегезнең керткән акчаларыгызны сез бөтенләй дә югалтырга мөмкин. Шулбыр кайчан üzülергә мөмкин? Менә бу финанс пирамидалары кайчан шартларга мөмкин? Кайчан шартларга мөмкин? Менә акча кертү әзәйсә, шуннан менә бу кертелгән акчалар инде һаман кими бара икән, шул вакытта шулбыр кинәт üzülергә мөмкин. Менә аны һәм шуның үзелмәсе өчен бит инде как раз рекламалар ясыйлар, җырчыларны, артистларны менә шуның өчен аларга мөрәҗәгать итәләр. Менә яшьрак компанияларны карасагыз, яисә менә бу яшьрак брокерларны карасагыз, аларны рекламировать иткәннәрне бик сирәк, бик аз дип әйтәсе килә инде. Менә бу финанс пирамидаларын бик каты күтәрәр. Һәм менә отзывлар буенча карасагыз, инде менә бу интернетларда, интернет челтәрләрендә санда бернинди дә негатив сүз ишетмәссез дип уйлыйм. Чөнки анда барса шундый матур, тәмле итеп язылган. Шума иттереп, әгәр дә сездә нидә булса негатив сүз калдырасы икән, аны шул вакытта алып аталар. Менә финанс пирамидаларының төп сыйфатлары нәрсәдән гыйбарәт? Аларны ничек аерырга, ничек белергә? Иң беренчесе лицензиясе булырга тиеш. Безнең бит инде лицензия бирүче бу безнең Үзәк банк, Центробанк дип әйтәбез инде. Әгәр дә Центробанкта аның лицензиясе бар икән, шул финанс операциялары башкару өчен, ул вакытта инде димәк ышанырга мөмкин дигән сүз бар. Ләкин менә шунысын да игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә безнең Россиядә алынган лицензия гомер буена бирелсә, мәсәлән, нидә булса организация ачылды ди, лицензияга, ул лицензия менә шул хата җибәрүгә хәтле сезнең лицензиягыз бара. Инде чит илләрдән караганда, әлеге лицензияларны ел саен алына. Мәсәлән, быел алдыгыз, икенче елны. Әгәр лицензияны озайтмыйсыз икән, димәк сезнең финанс операциялар башкарырга мөмкин түгелсез дигән сүз. Бу беренче сыйфат дип әйтик инде. Икенче сыйфатта, әгәр дә сезгә нидә булса гарантия бирәр икән, хәзер бит әйтәр инде күп, аларның исемнәре күп әйтергә әйтеп санап та бетереп булмый аларны, әлбәттә. Реклама ясап тормыйк әле. Көненә 1%, көненә 2% дип инде реклама ясалар бит инде. Аларны әгәр шундый гарантия бар икән, шул процент
әгәр дә әйтәр икән, сез Өздереп гарантия әйтәр икән, демәк, ул менә шуның бер сыйфаты булып тора. Менә ул процент буенча әйтим әле. Менә безнең биржа бар бит, шу фондовый рынок дип сөйләшәбез инде, әйме? Якынча алганда, долларларда караганда, аның киреме, менә бу доходность дип әйтгәндә, күп дигәндә 8-12%. Ну, якынча алганда. Сезгә көнне 1% гарантиялиләр. Менә йөргәнә шундый эксперимент ясап караганда, шундый кызыклы эксперимент дип әйтгәндә, интернет шелтәләрендә бар инвестиционный калькулятор дип атала инде, менә шунда керәсез. Һәм менә үзегезнең шушы пирамидага кертәсе акчагызның суммасын язасыз. Һәм инде менә шу доходность, менә шу доходность инде аена 30% дип карыйк инде. 30% ул елына күпме була? 30, топырыгыз 12% шәбет. Аны сузып карагыз 5 елга. 5 ел эчендә сез күпме акча эшләй аласыз. Ул бит фантастик суммалар. Димәк, сез 5 ел буена шушы акчасын кертәсез икән, димәк, сез бөтенләй дә пенсияга китеп, чит илдә ял итеп ятырга мөмкинлек бирә дигән сүз бит инде. Бу әкият. Шуңа күрә бик күп кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килә, андый пирамидаларга кергәндә бик игътибар булырга, сак булырга, шуңа теге игътибарга карарга кирәк дип әйтәсез. Ләйсән, менә бу әкияткә ышангансың икән. Менә бу финанс пирамидалары тузагына эләккәнсең икән. Акчаңны ничек югалтмаска, нишләргә? Бу вакытта минемчә вакытында туктый калырга кирәк, туктый белергә кирәк. Әгәр дә сез инде аңлагансыз икән, инде менә пирамида икән, шул вакытта сез инде үзегезнең туганнарыгызны, дусларыгызны кертүдән туктарга тиеш, иң беренче чиратта. Икенчедән, үзегезнең булган акчаларыгызны кире чыгарга тиеш. Һәм инде аның белән андый пирамидалар белән дип әйтгәндә эш итмәскә. Менә әгәр дә белгәнсез икән, аннан уже тизрәк чыгу ягын карар кирәк. Даже менә әйтәсе килә, менә бу кешеләр яза бит инде, менә бу пирамидамы, юкмы дип инде. Алар миннән сорый, точно пирамида түгелме бу дип. Алар миннән диләр булса, менә шу ничәтем инде. Юк, бу пирамида кертегез дигән сүзне көтә инде. Менә минем үскә җаваплыкны минем үскә аудармакчы булар. Әйе, шуңа һәр кеше үз җаваплыгы өстендә. Һәр кеше үзе принимает менә шул решениелар дип әйтгәндә. Менә аларга эләкмәс өчен, шушындый пирамидалар кармагына эләкмәс өчен алдан нәрсәләрне белү мөһим? Иң беренче чиратта мин әйткәнчә инде финанс грамоталыгын күтәрергә кирәк. Хәзер инде безнең пособиелар инде информация күп, аны белән кызыксынырга гына кирәк. Менә тагын бер кызык хәл дип әйтәсе килә. Мин дә аерым индивидуаль рәвештә укытулар да барам менә финанс темасына. Һәм инде шунда миннән сорыйлар. Әйдәгез, мәйтәм, мин бу сезне өйрәтәм, менә бу финанслар кармакларына эләкмәскә, һәм инде акчаны җыярга, капитал формировать итәргә дип инде. Алар юк, теләмим диләр инде. Бик озакка сузыла дип инде. Әле аның гомере әле узын, алар берсе башлана гына, ләкин аның иренә инде икенче яктан килеп әйтәр икән, әйдәгез, менә акчаны монда кертегез, бер ел эчендә сез шундый капитал булдырасыз. Әлбәттә, ул миннән китеп, мәсәлән, акчасын шунда кертергә мөмкин. Менә шул кешенең укуга, белемгә тартылмавы, менә шунысы инде бик кызганыч дип әйтәм. Шул менталитетка әйләнеп кайтабыз, җиңел акчалар, эшлисе килмәй, акчаласы килә. Үземнең яшәлгән елларым күзлегеннән чыгып, шушындый фикергә киләм. Түләүсез сыр ул капканда гына була. Шуңа күрә менә шуны онытмаска кирәктер дип уйлыйм. Дөрес. Шу лицензияларны тикшерергә кирәк. Лицензиясе аның безнең барда источниклар күп бит, Центробанк сайтына кереп, лицензиясе бармы икән, юкмы икән, шунда ук белергә була. Хәтта МММ да безнең өчен инде сабак булмады. Ләйсән, кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт, сезгә саулашабыз. Бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Уйланыр өчен җирлек бар, шуңа күрә